Махсус хәрби операцияга башлану белән җирлегебезнең батыр иратларын чакырып алудан тыш, шактый райондашыбыз контракт нигезендә ватанын якларга теләк белдерде. Хәрбиләр арасыннан Оренбург өлкәсендә хәрби әзерлек үтүче егетләр саны шактый. Алга таба махсус хәрби операция зонасына юлланучы егетләр янына районыбыздан делегация барды. Бүгенге көндә мөселмәбездә атна сайын 2-3 егетебез контракт нигезендә Россиянең армия сафларына хезмәт итәргә китә. Инде алар төрле шәһәрләрдән кулланалар. Менә без бүген Оренбургта урнашкан Тоска шәһәренә барабыз. Анда безнең күп кенә егетләрбез тупланды. Аларның инде әниләрен, оныкларын, опаларын алып барабыз. Вот мы едем в город Тоцк, где находятся наши ребята. Администрация Муслимского района нам выделила автобус, микроавтобус, где собрались все родственники ребят, которые находятся в данный момент там, для моральной поддержки, для духовного духа. Тем более у него завтра 9 числа день рождения, у нас как бы двойной праздник. Егетләр янына хатыннары, сеңелләре генә түгел, хәтта балалары һәм оныклары да барды. Алар якыннарына күчтәнәчләр белән бергә күтәренке кәефтә алып китте. Егетләрне туган якларында якыннары гына түгел, бөтен район көтә. Батырларның һәрберсе исән-имин кайтсын иде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.